Исәнмесез, дусларым, минем исемем Шулпан. Тумышым белән Татарстанның Мөслим районы Мөслим авылыннан булам. Кичәгенә килгән сыман булсам да, инде Дубайда яшәвемә 5 елга якын вакыт узып та киткән. Һәм бүген мин сезне үзем белән Дубай буйлап сәяхәткә чакырам. Or car. No problem. Бәлки күбегезнең Дубайда булганы бардыр инде. Ә бүген мин сезгә ике төрле Дубай күрсәтәм. Берсе яңа Дубай, икенчесе иске Дубай булыр. Һәм без сезнең белән башлыйбыз Дубай Марина районыннан. Ышанасызмы, юкмы әле? 18 ел элек кенә бу урында шүл булган. Ә бүгенге көндә күргәнегезчә 100 катлы биналар төзелеп киткән. Һәм мин үзем дә бу районда яшим. Мин үзем 32нче катта яшим һәм һәр көнне күземне ачу белән миңа шушындый матур күренешләр ачыла. Һәм әйтергә кирәк, бу район бик тә популяр Европалылар, Америкалар арасында. Нигә дип сорарсыз? Чөнки бу районда бик күп төрле барлар, кафелар, рестораннар, шулай ук пляж бик якын урнашкан. Һәм гадәттә туристлар да бу районга бу матурлык белән хозурлану өчен килеп китәләр. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре 7 әмирлектән тора. Абу-Даби, Дубай, Шарджа, Аджман, Рас-эль-Хейма, Ум-эль-Кувейн һәм Фуджейра. Башкаласы булып санала Абу-Даби шәһәре. Дуслар, сез беләсезме, дөньядагы иң зур феррис тәгәрмәче? Без аны колесо обозрения дип беләбез, Дубайда урнашкан һәм ул безнең артыбызда. Әйдәгез якыннанрак барып карыйк. Ә хәзер без сезнең белән Зәңгәр сулар утравына килдек һәм безнең артта дөньяның тагын бер могҗизасы, дөньяның иң зур тәгәрмәче феррис тәгәрмәче күренеше ачыла. Бу тәгәрмәчнең биеклеге 210 метр. Бер үк вакытта бу тәгәрмәчкә 1400 пассажир утыра ала һәм 40-50 минут эчендә матур күренешләр ачылачак сезгә Дубай Маринага, Джибиярга һәм диңгезгә. Килегез, күрегез, рәхәтләнеп атыныгыз шушы тәгәрмәчтә. Бу урыннан ерак түгел урнашкан тагын бер матур үзенчәлекле утрау бар. Әйдәгез шунда барып, матурлыкны карап килик. Дуслар, без сезнең белән Дубайның бер могҗизалы урынына килдек. Безнең артыбызда Пальма утрауы. Ул утрау урнашкан Фарси култыгында һәм беләсезме, бу утрауны 5 ел эчендә төзегәннәр. Бүгенге көндә бу утрауда урнашкан төрле виллалар, йортлар һәм бик текә отельләр. Бу утрауны күрәсегез килсә, сез килә аласыз шушы Observation Deck дигән урынга һәм күренеш сезгә ачылыр. Дубайның яңа районы белән без танышып киттек, ә хәзер әйдәгез шәһәрнең икенче башына Дейрага күчәбез һәм иске Дубай белән танышабыз. Гомумән Дубайда 200-гә якын район урнашкан һәм без сезнең белән хәзер тарихи үзәктә бу район Дейра район дип атала. Һәм сез монда таба аласыз, күрә аласыз тәмләткечләр базары, алтын базары һәм тукымалар базары. Без сезнең белән хәзерге вакытта алтын базарында йөрибез. Бу базарга килә калсагыз, сез әлбәттә дөньядагы иң зур алтын балдакны күрергә тиеш. Ул менә минем артымда һәм бу балдак хәтта Гиннес рекорды китабына кергән. Сезне берәр гарәп гаиләсенә туйга чакыра калсалар, яисә берәр гарәп гаиләсе белән туганлашырга уйласагыз, сез исегездә тотыгыз. Никахка, махырга менә шундый кыйбатлы зур бүләкләр ясарга туры килер сезгә. Карагыз, менә бу алтын
алтыннан эшләнгән изүләргә. Көнчыгыш халыклары арасында тәмләткечләр бик тә популяр. Алар аны баллыга да кушалар, тузлыга да кушалар. Мәсәлән, дөге әзерләгәндә дә алар төрле тәмләткечләр өстиләр. Һәм дөньядагы иң кыйбатлы тәмләткеч булып санала зәгъфран. Һәм сез аны шушы базарга килсәгез, кабып карый аласыз, ашап карый аласыз һәм үзегез белән алып та кайтып китә аласыз. Көнчыгыш халкы арасында хуш исле майлар бик тә популяр. Һәм бигрәк тә гарәп әмирлекләренә килсәгез, базарда сез бик күп төрле тәмле исле майлар таба аласыз. Без дә менә яңа гына үзебезгә берничә яңа төрле тәмле исле май алдык. Һәм бер зур әйбер бар. Монда базарда һәр вакыт сатылышырга кирәк. Чөнки башыннан алынган бәяне сез 2 тапкырга төшерә аласыз. Selam Tatarlar. Әлбәттә, элекке вакытларда Дубайда транспорт булмаган, мәсәлән, машина сыман. Һәм нәрсә белән кулланганнар дип уйлыйсыз? Ул булган агачтан ясалган кимәләр. Ул кимәнең исеме Абра. Һәм сез бу районда була калсагыз, турист буларак та, бу шәһәрнең яшәүчесе буларак та, ул транспорт белән кулланып карый аласыз. Аның бәясе 1 дирхам. Бүген көнгә санасак, ул 20 сумга төшә. Кулланып карагыз, йөреп карагыз. Киттек кимәдә йөзәргә, безнең билетлар кулда. Без хәзер кимәгә утырабыз да, икенче ярга юл тотабыз. Thank you. Дуслар, без сезнең белән яңадан торгызылган тарихи районга килдек. Аның исеме Бастаки дип атала. Сез монда килсәгез таба аласыз. Кофе музее, каллиграфия музее һәм бик күп туристлар өчен сувенирлар белән кибетләр. Бастаки районында без шундый бик матур җиргә эләктек һәм күргәнебезчә, гарәпләр дә татарлар сыман чәй эчәргә ярата, чөнки бик күп самоварлар тезелеп киткән монда. Һәм шулай ук мин күрәм комганнар, сундуклар һәм аш әзерләү өчен бик зур тәлинкәләр, чөнки аларның да гаиләләре татарларның сыман ук бик зур була. Һәм бергәләп ашар өчен әлбәттә зур табаклар кирәк. Бастаки районында йөргәндә, тамак ялырга теләсәгез, сез килә аласыз гарәп чәй йортына. Инглизчә була ул Arabian Tea House. Һәм монда сез Эмират ризыклары да ашап карый аласыз. Рәхим итегез. Белгәнегезчә, гарәп әмирлекләрендә иң күп яшәүче милләт ул Индия халкы. Һәм күргәнегезчә, мәчет белән күршедә Дубайдагы бердән-бер булган индуистлар храмы урнашкан, ул Шива храмы. Дуслар, без сезнең белән хәзер тукымалар базарына килдек һәм күргәнегезчә, безнең янда нинди генә төр тукыма юк. Ефәктән мул, бизәкле мул, шигелгән мул, хушыгыз нинди тели, күңелегез нинди тели, шундый тукыма алып, теләгән күлмәгегезне, теләгән киемегезне тектерә аласыз. Дубай тукымаларга бик бай. Без хәзер базарда, тукыма базарында һәм хәзер кокос суы эчәсебез килеп китте. Сез дә монда килсәгез, 10 дирхамга кокос суы эчә аласыз. Әлбәттә, Дубайның тарихи районы турында күп әйбер сөйләргә була, күп әйбер күрсәтергә була, әмма безнең көн ахырына якынлашты. Шуңа күрә калганын үзегез Дубайга килгәч карарсыз. Кадерле дуслар, шуның белән безнең сәяхәтебез иске һәм яңа Дубай буйлап ахырына якынлаша. Сезгә кечкенә сәяхәт ошагандыр дип ышанып калам һәм барыгызны да Дубайга кунакка көтәм. Исән булыгыз.